Татарстанда бензинга бәя 6-18 тиенгә төшкән дигән хәбәр әле зур ширкәтләрнең яулык станцияләрендә айрым чагылыш тапмаган. Хәр хәлдә бәяләр узган атнадагы кебек. Машина йөртүчеләр дә үзгәрешне сизмәгән. Честно говоря, нет. Какой разницы? Нет, все так же вроде. Нет, не заметил. Татарстанның иң зур нефть ширкәте Татнефть яулык станциясендә дә үзгәреш күренми. Таблода иске саннар. Снизились на бензин или как? Да, лучше. Нет, все так же. Как и вчера, да? Как и вчера. Как вчера? Да, если вчера, то сегодня то тоже. Яулык станциясе тотучы вакышмәкерләр дә бәяне әле төшермәгәннәрен әйтте. Татарстанда бензин бәясе төшкән дигән мәгълүматны хөкүмәтнең яулык энергетика өлкәсендә эшләүче идарәсе дә раслый алмады. Соңгы тапкырлар 2 көнлек республикадагы яулык станцияләренә мониторинг ясаган. Анда 92-ле бензин уртача 41 сумда 65 тиен, 95-лесе 44 сумда 35 тиен тора. Бездә бәяләр автозаправкаларда әлегә шул уровеньда тора. Бәяне бераз төшерде. Лукойлда аларның бәяләре Татнефть АЗС тарифка караганда бер 30 тиенгә зуррак иде. Әлеге вакытта алар саталар элекке белән бәя белән алган ягулыкны. Әгәр дә киләчәктә ягымлык ясаучы заводлар бәяне төшерсә, төшерергә мөмкин. Шулай да бензинга бәя төшерергә җирлек бар дип саныйлар Татарстанның нефть продуктлары белән тәэмин итү предприятиеләре берләшмәсендә. Цены снизились за счет того, что, во-первых, и биржа вела себя в последнее время очень стабильно. Бензинга бәя төште, чөнки биржаларда күтәрелмәде. Икенчедән, бу гадәти маркетинг ысулы дип саныйм. Бензинга ихтыяҗ 50-60%-ка төшкәндә бу үзен аклый торган алым. Якын көннәрдә бәя төшәргә мөмкин, ләкин күпме икәне рәсми рәвештә киләсе атнада гына билгеле булачак. Дүшәмбе Татарстан АЗСларында кабат мониторинг ясалачак. Айза Шаймарданов, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа Гасыр каналында дөнья күргән җылы эзлиҗаннар фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.